Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Аллаһ Тәгалә әйтте Коръәндә: "Вәтлу алейһим нәбә ибнәй Адама бил хакки из карраба курбанан фатукуббила мин ахадихима ва лам ютакаббал минәл ахари кала лаактуланнак кала иннама ятакаббалуллаһу минәл муттакин". Аллаһ Тәгалә әйтә, Кабил, Кабил белән Һабил кыйссасы турында һәм укы аларга, әй Мөхәммәд галәйһиссәлам, Адәмнең ике улы турында хаклык белән укы, алар икесе дә корбанлык китерделәр Аллаһ Тәгаләгә. Һәм аларның берсенең корбанлыгы кабул ителде, һәм икенчесенең кабул ителмәде. Һәм кабул ителмәгәне әйтте туганына, Мин сине үтерәчәкмен. Икенчесе аңа җавап итеп әйтте, Аллаһ Тәгалә тәкъва, тәкъва кешеләрдән кабул итә корбаннарын, диде. Ягъни Аллаһ Тәгаләдән куркып, кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелучы бәндәләреннән Аллаһ Тәгалә өчен, Аллаһ Тәгаләгә якынаю өчен бирелгән әйберләрне кабул итә, дип җавап бирде. Шулай итеп, бу кыйссада кеше үтерүнең, кан коюның төп сәбәбе һәм иң беренче сәбәбе аңлатыла, ул, көнләшү, хөсетлек, үз кардәшенә, үз туганына. Ягъни бер атадан, бер анадан булган Адәм галәйһиссәламнән һәм анабыз Һавадан бер карыннан чыккан ике бертуган, ягъни берсе икенчесен үтерергә, үтерәм ди, икенчесе әйтә, ягъни сәбәбе инде корбанлыгы кабул ителмәү, ә туганыныкы кабул ителү аркасында, ә икенчесе аңа җавап итеп, Аллаһ Тәгалә тәкъвалардан кабул итә корбанлыкны, ди. Аллаһ Тәгаләгә якынаю өчен эшләнә торган эшләрне, корбанлык булсын, башка гыйбадәтләр булсын, изгелекләр булсын, Аллаһ Тәгалә тәкъва бәндәләрдән генә кабул итә. Шулай итеп, үтерүнең төп сәбәбе, ягъни үтергәнчегә кадәр үк иң беренче телдә барлыкка килә. Сине үтерәчәкмен, ягъни каныңны коячакмын, ди. Инде хәзерге җәмгыятьтә мөселманнар арасында да, намаз укучы, ягъни гыйбадәтләр кылучы кешеләр арасында да үтерергә кирәк фәләнне яки бер халыкны, яки шундый-шундый кешеләрне дигән сүзләр телләреннән чыга. Һәм бу Кабил Һабилгә әйткән кебек, Мин сине үтерәчәкмен, ди, ягъни Башта теленнән чыга шушы эшне эшләргә ниятләве һәм максаты. Аллаһка ышану һәм Аллаһтан курку гына бу зур гөнаһтан, иң зур гөнаһтан саклый. Кешенең канын коюдан, үз туганын үтерүдән, ягъни бер адәм атабыздан һәм бер Хава анабыздан туган Адәм балалары кешелек сыйфатында алары алар барсы да бер тигез. Һәм хаксызга аларны үтерү, канын кою харам. Иң олы гөнаһ инде ул Аллаһ Тәгаләгә ширек кылу булса, Аллаһтан башкага ышану һәм аларга гыйбадәт кылу булса, икенче иң зур гөнаһ ул инде хаксызга адәм баласын үтерү, аның канын кою. Һәм бу барлыкка килә шушы аятьтә әйтелгәнчә иң беренче адәм баласының телендә. Шуңа күрә дә тәкъвалардан кабул ителә корбан, ди. Мондый кешеләрнең, гыйбадәтләре булса да, тәкъва булмаулары аркасында аларның гыйбадәтләре, намазлары, уразалары, зәкят һәм хаҗлары һәм башка изгелекләре кабул ителмәскә сәбәп була, Аллаһ Тәгаләгә якынайтмый, бәлки киресенчә, ерагайта. Һәм Аллаһ Тәгалә Дәвам итә бу кыйссаны һәм әйтә, Ләин басатта иләйя иләйя ядәкә литактуләни мә әнә бибаситин ядия иләйкә лиактуләк, инни ахафуллаһа раббәл галәмин. Аллаһтан курку аны, галәмнәрнең Раббысы булган Аллаһтан курку, Кабилне, Кабилне үтерүдән җавап итеп, ягъни үтерүдән, Туктата һәм ул әйтә, Син миңа кулыңны сузсаң да, мине үтерергә, мин сиңа кулымны сузмам, сине үтерер өчен, чөнки мин галәмнәрнең Раббысы булган Аллаһтан куркам, ди. Инни уриду ан табуа би исми ва исмика фатакуна мин асхабин нар, ва залика җәзау залимин. Һәм мин телим, ди, син шушы гөнаһың белән, мине үтерүең белән, канымны кою белән җәһәннәм әһелләреннән булырсың. Һәм бу залимнарның җәзасы булыр җәһәннәм, ди, ягъни мәңгелек җәһәннәмгә керерсең, ди. Фатаввагат ләһу нәфсүһү катлә ахиһи фәкатәләһү фәасбаха минәл хасирин. Шулай дип Кабил, Кабилне үгетләсә дә, Аллаһ Тәгаләне исенә төшерсә дә, инде Кабилгә нәфсесе, ди, менә монда шайтан дип әйтми, нәфсесе, ди, күңеле, Туганын үтерергә кушты, боерды һәм буйсындырды, һәм ул үзенең туганын үтерде һәм хәсрәттә булучылардан, кайгыда калучылардан булды, ди. Шулай иттереп, кешенең канын кою һәм үтерү ул иң башта телендә барлыкка килә һәм телендә барлыкка килү аның инде шушы эшне ниятләве һәм, ягъни шайтан вәсвәсә кылса да, Эшне адәм баласы үзе эшли һәм шуның аркасында ул җәһәннәмгә керә. Һәм Аллаһ Тәгалә шуңа күрә әйтә, нәфсесе аңа кушты һәм ул туганын үтерде, ди. Мин әҗли зәликә кәтәбнә галә бәни Исраилә әннәһү мән катәлә нәфсән бигайри нәфсин әү фәсадин фил арди фәкәәннәмә катәлән-нәсә җәмига. ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون Һәм Аллаһ Тәгалә дәвам итә һәм әйтә Коръәндә, шуның аркасында ди, шушы кыйссалар, шушындый хәлләр аркасында без яздык Бәнү Исраилгә, ягъни хөкем кылды Бәни Исраилгә, кем кешене хаксызга, бер нәфсе, икенче кешене, икенче нәфсене хаксызга, яки җир йөзендә бозыклык кылуы аркасында, аркасыннан башка сәбәп белән үтерсә, ягъни хаксызга үтерсә, ул бөтен кешеләрне үтергән хөкемдә булыр, диде, ягъни җир йөзендә. Ә кем инде киресенчә бер нәфсене терелтсә, ягъни аның исән калуына сәбәп кылса, ул бөтен кешеләрне терелткән кебек булыр, ягъни әҗер-саваплары. Һәм безгә сезнең, һәм сезгә безнең расүлләребез, илчеләребез ачык аятьләр белән һәм билгеләр белән җибәрелде. Соңыннан сезнең, аларның күпләре шушыннан соң, ягъни хаклыкны аңлаганнан соң, Аллаһ Тәгаләнең хөкемнәрен, шәригатен белгәннән соң, җир йөзендә бозыклык кылалар, ди. Ягъни кан коюны һәм үтерүне тараталар, дип Аллаһ Тәгалә әйтте. Һәм бу хөкем инде Аллаһ Тәгалә Коръәндә китерә, бөтен адәм балаларына карый торган хөкемнәр. Ниса сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә, Я әйюһәлләзина амәну ла тәкулу әмваләкум бәйнәкум бил батили илля ән тәкүнә тиҗаратән ан тарадин минкум вә ла тәктулу әнфүсәкум инналлаһа кәнә бикум рахима. Әй иман китерүчеләр, мөэминнәр, мөселманнар! Бер-берегезнең малларын батыл юл белән, хаксыз, золым белән, рәнҗетү белән алдап бер-берегезнең малларын ашамагыз. Мәгәр ризалык белән үз арагызда сәүдә юлы белән, сату-алу юлы, юлы белән булса гына. Һәм бер-берегезне үтермәгез, Аллаһ Тәгалә хаклыкта сезгә рәхимле, шәфкатьле булды, ди. Аллаһ Тәгалә сезне үтермәде, сезгә исәнлек бирде, җан бирде. Шуңа күрә дә бер-берегезне үтермәгез, дип Аллаһ Тәгалә үтерүне харам кылды. Ва ман яф'аль залика гудвана ва зулман фәсәүфә нуслихи нара ва кана залика галаллаһи ясира. Ә кем инде шул эшне эшләсә, дошманлык белән һәм дә золым кылып, җәбер-золым кылып, без аны тиз арада җәһәннәмгә кертербез. Һәм Аллаһ Тәгаләгә бу эш, ягъни андый бәндәләрне җәһәннәмгә кертү бик җиңел, диде. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә, Кад хасиралләзина каталу әүләдәһум сәфәһән бигайри гыйлмин вә харраму мә разакаһумуллаһу ифтираән галәллаһ, кад даллу вә мә кәну муһтәдин. Менә бу көнчелек, хөсетлек үз туганына, кардәшенә. Адәм баласына бер Адәм галәйһиссәламнән Хава анабыздан булган хөсетлек бер-берсенә һәм көнләшүдән башка тагы сәбәпләр бар кешенең бер-берсен үтерүенә һәм кан коюына. Аллаһ Тәгалә Гыймран сүрәсенең 143 40 аятендә әйтә, Хәсрәттә булдылар, кемнәр үзләренең балаларын үтерделәр, наданлыклары, Аңгыралыклары сәбәпле, белемсез рәвештә һәм Аллаһ Тәгалә биргән ризыктан, өлештән үзләрен хәрам кылдылар, үзләренә хәрам кылдылар, Аллаһ Тәгаләгә батыл ялган сүзләр әйтеп. Һәм алар адаштылар туры юлдан, һәм алар туры юлга һидаяткә керүчеләр түгел, ди. Ягъни, хәзерге җәмгыятьләрдә мөселманнар арасында да таралган Балаларын үтерү, корсакта вакытта булсын яки тугач, мөселман булмаган җәмгыятьләрдә тагы да куркынычрак хәлдә, урамга, чүплеккә ташлап һәм башка туган балаларын Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, мондый кешеләр адаштылар, ди. Ягъни намазларын укысалар да, уразаларын тотсалар да, Аллаһ Тәгалә мондый кешеләрне әйтә, алар надан, аңгыра, белемсез кешеләр һәм алар туры юлдан адаштылар һәм алар һидаяттә Ислам динендә туры юлда Аллаһ Тәгалә белдерткән яки Аллаһ Тәгалә билгеләгән юлда түгел. Мә кәну муһтәдин диде. Алар һидаяттә түгел диде. Балаларны үтерү ул мөшрикләрнең билгесе һәм гадәте. Әнгам сүрәсе 137 нче аятьтә Аллаһ Тәгалә әйтә, وَكَذَلِكَ زَيَّنَ لِكَثِيرٍ مِنَ الْمُشْرِكِينَ قَتْلَ أَوْلَادِهِمْ شُرَكَاؤُهُمْ لِيُرْدُوهُمْ وَلِيَلْبِسُوا عَلَيْهِمْ دِينَهُمْ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا فَعَلُوهُ فَذَرْهُمْ وَمَا يَفْتَرُونَ Һәм шулай итеп зиннәтләде, матур итеп күрсәтте, ягъни төрле матур сүзләр белән матурайтты мөшрикләргә аларның иптәшләре шайтаннардан, ягъни адәми шайтаннардан һәм вәсвәсә кылучы җен булган шайтаннардан аларга матурайтып күрсәтә балаларын үтерүне, ягъни корсакларын төшерүне яки туган баланы үтерүне аларның иптәшләре ди матур итеп күрсәтә, мөшрикләр турында әйтелә. Аларны туры юлдан яздырыр өчен һәм дә аларга диннәрен шулай итеп диннәрендә бутар өчен, дин итеп күрсәтер өчен шушындый явыз яман эшләрне. Әгәр Аллаһ Тәгалә теләсә, алар бу эшләрне эшләмәсләр иде, ләкин син аларны калдыр һәм аларның ялган сүзләрен, ди. Ягъни алар шушы адашкан юллары сәбәпле, туры юлдан язулары сәбәпле шундый эшләрен эшлиләр һәм аны үзләренең диннәре дип Саныйлар дигән. Ата-анасыннан да, аларга киңәш бирүчедән һәм аларга ярдәм итүче табиблардан да соралыр, ягъни бала төшерү мәсьәләсендә. Бу мөселманнарга да кагыла. Күп мондый очраклар, теге атеизм, дәһрилек, совет тәрбиясеннән чыкмаган, телләренә ислам дине керсә дә, яки фигыльләрендә күренсә дә, йөрәкләренә, күңелләренә ислам дине, иман кереп урнашмаган, Кешеләр турында соралачак, балаларын төшерү, үтерү турында. Аларның, ягъни бу балаларның ата-анасыннан соралачак кыямәт көнендә. Аларга киңәш бирүче шушы иптәшләреннән, җеннәрдән һәм кешеләрдән булган шайтаннардан һәм инде табиб кыяфәтендә килүче, аларның балаларын төшерүче һәм төшерергә киңәш итүче, балаларын тапмаска, Өйрәтүче, табиб исемендә йөрүче кешеләрдән дә кыямәт көнендә соралачак. Аллаһ Тәгалә Тәквир сүрәсендә әйтә, Вә идәл мәүгүдәтү суиләт би әйи зәнбин кутиләт. Һәм ул, ягъни мөшрикләр инде алар корсакта бала төшерүне бик белмәгәннәр, ләкин туганнан соң кыз балаларны үтерә торган булганнар. Кыз балаларның ояты соңыннан булмасын өчен, гарьлеге булмасын өчен ир балаларны калдырып, кыз балаларын үтергәннәр. Мәккә мөшрикләре, мәсәлән, гарәпләр. Һәм шул эш хәзерге вакытта да дәвам итә, ләкин хәзер инде тугач үтереп тормыйлар, туганчы ук үтерәләр. Төрле Башка төрле чаралар белән. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә әйтә, Коръәндә әйткән бу әйберләр турында һәм белгерткән, ачык итеп, һәм ул үтерелгән бала соралачак дигән кыямәт көнендә, нинди гөнаһың сәбәпле үтерелдең дип. Ягъни ул бала. Әллә кеше үтергәнме, кыйсас, ягъни хаклык белән үтерү ул берничә төрле була. Кыйсас, ягъни кеше үтергән өчен кешенең үзен үтерү, яки зина кылган өчен, яки юлбасарлык өчен, өч төрле. Яки инде Аллаһ Тәгалә юлында сугышта үтерү яки үтерелү кебек. Калганнары хаксыз үтерү. Һәм бу бала бит инде кыйсас кылырлык кеше үтермәгән, зина кылмаган, юлбасарлык кылмаган һәм дә сугыш кырында да үтерелмәгән, шуңа күрә ул баладан соралачак. Ул баладан сорашылачак дигән сүз, ул бала өчен Аллаһ Тәгалә шушы баланы төшерүче, үтерүче, аларга ярдәм итүче һәм киңәш бирүчеләрдән сораячак, бу бала ничек хаксызга үтерелгән, ни өчен үтердегез дип. Һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткәнчә, уен өчен аучылар тарафыннан, мәсәлән, төз атуда ярышу өчен һәм башка үтерелгән бәләкәй кош, чыпчык та кыямәт көнендә сорар ди, Я Раббым, сора мине үтерүчедән, ни өчен ул мине үтерде дип, ягъни хаксызга, ашар өчен, ризык өчен яки башка әйбер өчен булмаса. Үз баласын үтергән, ягъни кансыз кешедән, шушы баласын төшергән хатын-кыздан башка кешеләргә карата, мәсәлән, мәрхәмәт, шәфкать өмет итү мөмкин түгел. Шуңа күрә дә кан кою, үтерүнең таралуы шунда да, ягъни үз баласын үтергән хатын-кызлар, үз баласын үтергән ата-аналар бу халыкны, балаларны тәрбияли һәм шулай итеп шәфкатьсез, кансыз итеп. Кансызлыкның, үтереш, кан коюның сәбәбен шушы әйберләрдән эзләргә кирәк. Мәсәлән, шул ук инде тәрбия мәсьәләләре, ата-бабаларыбызның сөйләшкәндә, мәсәлән, туганым, кардәшем дигән сүзләр урынына хәзерге вакытта инде мосылман дигән, мөселман балалары арасында да күбрәк инде дурак, дебил дип бер-берсенә эндәшү һәм сөйләшү таралган. Менә бу шушы кансызлык, каты бәгырьлек, мәрхәмәтсезлек сәбәпле. Аллаһ Тәгалә шулай ук әйтә башка аятьләрдә дә, Вә лә тәктулү әүләдәкүм хашьяте имлак, нәхну нарзукухум вә иякүм, иннә катләһүм кәнә хитән кәбира. Һәм инде балаларны үтерүнең тагы бер сәбәбе итеп шайтаннар вәсвәсә кыла, адәми шайтаннар булсын яки җеннәрдән булган күңелгә пышылдый торган, ул инде балалар ачлык китерә яки фәкыйрьлек, мескенлек китерә дигән. Әмма Аллаһ Тәгалә алай дими. Бу аятьтә әйтә, һәм үтермәгез балаларыгызны мескенлектән, ачлыктан куркып, без аларны ризыкландыручы, ризык җибәрүче, һәм без сезне дә ризыкландыручы, һәм аларны үтерү, ягъни үз балаларыгызны үтерү, ул бик олы гөнаһ булды, ди. Шулай ук, Вә лә тәкрабу зина иннәһү кәнә фәхишәтән вә сәә сәбилә. Шул аятьтән соң дәвам итә, Һәм зинага якын килмәгез, чөнки ул фәхеш, кабахәт эш булды, я һәм яман юллардан, ди. Чөнки балаларны үтерүнең бер сәбәбе шулай ук зина аркасында атасыз корсаклы булу яки инде башка ирдән табып, кешеләр белмәсен өчен баласын төшерү. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә шул аятьтән соң ук, ягъни балаларыгызны үтермәгез дигәч һәм зинага якын килмәгез, чөнки ул кабахәт эшләрдән һәм яман юллардан булды, ди. Вә лә тәктулун нәфсәлләти хәррамаллаһу илля билхакки вә мән кутилә мазлуман фәкад җәгальнә ливәлийһи солтанан фәлә юсриф фил катл иннәһу кәнә мансура. Һәм үтермәгез нәфсене, ягъни җанны, Аллаһ Тәгалә Аллаһ Тәгалә харам кылган, мәгәр хаклык белән булса гына, ягъни кеше үтергән өчен кыйсас кылу яки зина кылган өчен үтерелсә, яки инде юлбасарлык өчен яки сугыш кырында булса гына ди. Ә кем инде рәнҗетелеп, золым белән хаксызга үтерелсә, без аларның вәлиләренә солтан кылдык, ягъни Үч алу, кыйсас кылып, үч алуны, кыйсасны таләп итүне һәм кыйсас кылуны бирдек, ди Аллаһ Тәгаләнең хөкеме буенча, шәригать буенча. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, Ләзәвалүд дөнья әһвәну гиндаллаһи мин катли муъминин бигайри хак. Дөньяларның юкка чыгуы, җимерелүе, бетүе мөэмин кешенең үтерелүенә караганда Аллаһ Тәгалә каршында җиңелрәк, ди. Ягъни бу бер мөэмин кешенең, бер мөселман кешенең хаксызга каны коелуга караганда, бу дөньяларның бөтенесенең юкка чыгуы Аллаһ Тәгалә каршында җиңелрәк дигән. Һәм бу күрсәтә, ягъни кеше хаксызга кеше үтерелүнең. Кеше җанын кыюның һәм канын түгелүнең нинди зур гөнаһ Аллаһ Тәгалә каршында икәне һәм инде аңа, әлбәттә, җәзасы да шундый гөнаһына күрә бирелә. Хаклык белән үлү һәм үтерү ул, ягъни бер төре инде, үтерелүләр кисас булса, зина кылган өчен яки юлбасарлык өчен үтерелү булса, икенчесе инде аның Аллаһ юлында үлү яки үтерелү. Аллаһ юлындагы сугышта. Аллаһ Тәгалә әйтә, Инналлаһа аштара минәл муъминина әнфусәһум вә әмваләһум би әннә ләһумул җәннә, юкатилуна фи сәбилиллаһи фәякътулуна вә юкталун, вәгъдән галәйһи хаккан фит-Тәүрати вәл-Инҗили вәл-Коръән, вә мән әүфа би'әһдиһи миналлаһи фәстәбширу бибәйгыйкумулләзи бая'тум биһ, вә зәликә һуәл фәүзул газыйм. Сугыш кырында үтерелү турында Аллаһ Тәгалә әйтте, ягъни хаклык белән сугышу, үтерү дошманны һәм үзе дә үтерелү. Аллаһ Тәгалә мөэмин кешеләрдән үзләренең җаннарын һәм малларын сатып алды җәннәт хакына, ди. Ягъни мөэминнәр җәннәт хакы өчен үзләренең җаннарын һәм малларын Аллаһ юлына фида иттеләр. Һәм алар Аллаһ юлында сугышалар, һәм үтерәләр дошманнарны, һәм үзләре дә үтереләләр. Аллаһ Тәгалә вәгъдә итте, һәм бу вәгъдә хак, ягъни, җаннарын һәм малларын сатканнары өчен аларны җәннәткә кертү вәгъдәсе. Һәм бу вәгъдә Тәүратта да әйтелде, ягъни, Муса пигамбәргә җибәрелгән, һәм Инҗилдә, Муса пигам, Гыйса пигамбәргә җибәрелгән, һәм Коръәндә. Аллаһ Тәгаләдән, Аллаһ Тәгаләдән дә Үзенең вәгъдәсен ныграк үтәүче әллә бармы, ди. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә үтәүче Үзенең шушы вәгъдәсен. Һәм шатланыгыз шушы сәүдәгезгә. Һәм бу бөек җиңү дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни хаклык белән сугыш юлында, Аллаһ юлында Сугышу, дошманнарны үтерү һәм үтерелү турында Аллаһ Тәгалә шушы аятьне китерә. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә, Кул тәгаләү әтлу ма харрама раббукум алейкум әллә тушрику бихи шәй'ә вә бил валидәйни ихсана вә лә тәктулу әүләдәкум мин имлак нахну нарзукукум вә ияһум вә лә тәкрабул фәвахиша ма заһара минһа вә ма батан Вә лә тәктулун нәфсәлләти харрамаллаһу илля билхакк, зәликә вассакум бихи ләгалләкум тәгъкилун. Аллаһ Тәгалә һәм шуннан соңгы аятларда Аллаһ Тәгалә әйтә, Әйт, ди, эй Мөхәммәд пәйгамбәр, мин сезгә, килегез, ди, мин сезгә укыйм Аллаһ Тәгалә, Раббыгыз харам кылган әйберләрне сезгә, ягъни санап китә. Аллаһтан башка һичбер кемгә Ширек катма, Аллаһка ширек катмаска, ягъни Аллаһтан башка һичбер кемгә ышанмаска һәм гыйбадәт кылмаска. Бу беренче. Һәм ата-анага изгелек кылырга, һәм үзләрегезнең балаларыгызны үтермәскә, ачлыктан яки фәкыйрьлектән куркып. Без сезне ризыкландыручы һәм аларны ризыкландыручы дип, ягъни тагы балалар турында Аллаһ Тәгалә бу аятьтә әйтә. Һәм якын килмәгез фәхеш, яман кабахәт эшләргә, аларның ачыктан-ачык кабахәт, фәхеш булганнарына да, яшерен булганнарына да. Һәм һичбер җанны, һичбер кешене үтермәгез, Аллаһ Тәгалә харам кылган, мәгәр хаклык белән булса гына. Менә шушы Аллаһның васыяте сезгә. Бәлки сез уйлап карарсыз, ди. Һәм шулай ук ятимнәрнең малларына якын килмәгез, мәгәр яхшылык белән генә, ягъни аларның малларын саклау өчен яки үрчетү өчен генә, хәтта алар бәлагатькә ирешеп, үзләре малларын тота алганчы. Һәм сату-алуда, бизмәндә һәм мизанда Гаделлек кылыгыз, ягъни кешеләрне алдамагыз сату-алуда. Һәм без нәфсене, кешене җиңел булган әйберләр белән генә йөкләдек, ди. Ягъни бу әйберләр бөтенесе дә кешеләр өчен җиңел, авыр әйбер түгел. Аллаһ Тәгаләгә ышану һәм Аллаһ Тәгаләгә буйсыну, тәкъва булу гына кирәк. Һәм әгәр сөйләсәгез бер сүз, гадел булыгыз сүзләрегездә, алдамагыз. Хәтта сезнең якыннарыгызга каршы булса да бу сүз, ягъни шаһитлык биргәндә. Һәм Аллаһ Тәгаләнең гаһеден, Аллаһ Тәгаләгә иман китереп, кушканнарны үтибез, тыйганнарыннан тыелабыз дип Аллаһ Тәгалә биргән гаһедегезне, килешүне бозмагыз. Аллаһ Тәгалә сезгә шуларны васыять итә, бәлки сез уйлап карарсыз, ди. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, менә шушы минем юлым ди. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең юлы, туры юлы, һидәят ул билгеле. Менә шушы әйберләр минем юлым ди, сирати мустәкыймә, туры төз юлым һәм менә шушы туры төз юлдан барыгыз. Һәм дә теләсә нинди юлларга иярмәгез, һәм ул юллар сезне туры юлдан аерырлар, читкә җибәрерләр, минем юлымнан ди. Зәликум вассакум бихи ләгалләкум тәттәкун. Менә шушы сезгә васыять Аллаһ Тәгаләнең ди. Аллаһ Тәгалә шушыны эшләргә куша сезгә, җәннәткә кертер өчен, бәлки сез тәкъва булырсыз, Аллаһ Тәгалә кушканнарны үтәп, тыйганнарыннан тыелырсыз ди. عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات وذكر الحكيم إنه هو السميع العليم الغفور الرحيم المجيب الدعاء وتوبوا إلى الله أيها المؤمنون لعلكم.